Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Бурышлы шәһәрдәшебез коммуналчыларга ишек ачмый, күршеләренә нинди куркыныч яный. Яңа елда яңа йортка. Бүген Сидоровка бистәсендә тагын бер яңа йортның ачкычларын тапшырдылар. Бу хакта Римма Әхмәтова. Соңгы калып булса да, Чаллының үзәгендә якты утлар балкый. Азатлык мәйданында төп чыршы ачылды. Электротехниклар идарә итүче оешма белгечләре ремонт ясау һәм исәпләү җайланмалары күрсәткечләрен карар өчен шәһәрдәшләрнең фатирына керә алмый. Бу фатирда яшәүче шәһәрдәшебезнең утын, газын һәм кайнар суын өзгәннәр. Коммуналь хезмәтләр өчен бурычы 700 мең сумнан артык. Бурычлылар белән ничек көрәшәләр, Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Фатирда ират яши газ хезмәте участковый идарә итүче оешма белгечләреннән торган комиссия бирегә беренче тапкыр гына килми. 10 ел элек газны өзгәннәр. Белгечләр җайланмаларның нинди хәлдә икәнен белергә тели. Коммуналчылар гомуми йорт милке булган торбаларны тикшерергә кирәк ди. Әмма бурычлыларның күбесе ишек ачмый. Шуңа да мондый визитлар еш кабатлана. Безнең учетка алынган 10 меңгә чаклы, аннан соң 50 меңгә чаклы, 50 менән 100 меңгә чаклы һәм 100 меңнән уже күбрәк. Менә шушы списоклар безнең бар, без аны ай саен яңартып торабыз, эшләп торабыз, кем түли, кем түләми. Һәм дә инде шушы эшләрне алып барабыз без системалы итеп инде. Алар бит как не была семья, раз аларның 700 мең долг, поэтому и газ белән нинди генә хәлләр килеп чыкмаска может. Поэтому инде без реагируем на бу комиссияны җыйдык. Идарә итүче оешма фатирга керүгә суд аша ирешкән. Приставлар тикшерүчеләрне кертергә сорап алдан хат җибәргәннәр. Әгәр икенче килүгә дә ишек ачучы булмаса, аны ватып керәчәкләр. Мы первый раз им выслали добровольное исполнение. В случае повторного уже будет вскрытие произведено. Надо трубы поменять. Да, вот по листу у нас исполнение есть исполнительный лист, по которому они должны были обеспечить доступ в квартиру для проведения ремонт и замены труб. Идарә итүче оешма бурычларны төрле юллар белән кайтара. Соңгы вакытта коммуналчылар күчемсез милек агентлыклары белән хезмәттәшлек итә. Белгечләр фатирларны кечерәк мәйданлык алмаштырырга ярдәм итә. Коммуналчылар бурычлы шәһәрдәшләргә эшкә урнашканда булышырга әзер. Бүгенге көндә шәһәрдәшләр электротехниклар идарә итүче оешмасына 150 миллион сумга якын акча тиешләр. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген Сидоровка бистәсендә тагын бер яңа йорт тапшырылды. 194 гаилә яңа ел алдыннан яңа фатирга керде. Ире панельле йорт Гвардейск урамында урнашкан. Яңа торакны ачу тантанасында шәһәр мэры Наил Мәхдиев, Татарстан дәүләт торак фондының башкарма директоры Талгат Абдуллин катнаштылар. Шатлыклы вакыйганы безнең хәбәрчеләребез төшереп кайтты. Яңа елга зур шатлык. Сидоровка бистәсендә тагын бер яңа йорт. Алдагысы 8 декабрьдә генә тапшырылган иде. Галилиннар гаиләсе бүген беренче мәртәбә үзләренең яңа 2 бүлмәле фатирын күрәчәк. Бүген ачыкчалабыз Алла берсә. Бик зур рәхмәт данкор эшчеләренә, шәһәр мэренә, шәһәр җитәкчеләренә, безне фатирлы иткәннәр өчен без бик шат. Торыр җирле булабыз. Рәхмәт бик зур. Шушы йортны җиткергән кешеләргә һәм инде безне шушындай матур якты фатирлы иткәннәр өчен шәһәр мэренә барлык төзүчеләргә зур рәхмәт. Мы вместе с вами сегодня еще раз должны сказать слова признательности и благодарности руководству республики, президенту Республики Татарстан за ту социально важную программу, которая реализуется только в нашей республике, программу социальной ипотеки. Мы на Беличинах продолжаем работу вместе с Налигом Бабовичем и командой его. Мы начали строительство 63-го микрорайона в новом городе. Это будет 220 тысяч квадратных метров жилья в одном микрорайоне, который мы будем сдавать. И я думаю, мы его с успехом построим. Получили поддержку, будет строиться и жилье, и детские сады сразу. Благоустройство. Сегодня дорога включена в план автомобильной дороги, которая будет проходить. Это 40 лет Победы проспект. Менә тантаналы мизгел һәм халык яңа йортка уза. Шәһәр мэры һәм Казан кунагы Бәдретдинов фатиры белән таныша. Наил Мәхдиев эшнең сыйфатын үз куллары белән тикшереп карый һәм канәгать кала. Хуҗалар да барысыннан да риза. Якты, иркен, җылы, төзүчеләргә сүз әйтерлек түгел диләр алар. Яңа 2018 елда Чаллыда үй туйлары күп булсын. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Көннәр кисәктән җылытты, сулыкларда боз да эри башлады. Әмма бу балыкчыларны куркытмый. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. МЧС ГИНС предупреждает, что на льду находиться небезопасно. Әле кичә генә һава температурасы -10 градусны күрсәтте, ә бүген шәһәрдәшләрне юеш кар сөендерде.
Кисектен генә жылыту аркасында сулыкларда боз өри башлады. Инспекторлар рейд белән Тукай яр буе территориясына юнәлде. Ну вот у нас показывает лед где-то сантиметров 20. Но чистого льда у нас сантиметров 10. Остальное шульга. То есть у нас получается ситуация какая? Опа, ситуация получается, здесь у нас плотина. Вода поднимается, опускается. То, что мы сейчас прошли. Видите, что вода, снег прошел, это как теплое одеяло. И лед у нас что? Не замерзает. Моңа карап бызда балык тотучылар саны кимемәде. Бер хәл килеп чыкса, ярга чыгу җиңел түгел. Инспекторлар балыкчылар белән генә түгел, мәктәп балалары белән дә эшли. Каникуллар алдыннан укучыларга бызда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен аңлатканнар. Без аларга теләриек, чтобы алар су буена килмәсеннәр, бата күрмәсеннәр, әти-әниләре балаларын сакласыннар иде. Синоптиклар җылы һава торышы берничә көн дәвамында сакланачак дип кисәтә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яшьлек проспектында ойдан артык хуҗасыз фура тора. Бүген безнең кайнар элемтәгә шундый хәбәр килде. Хулиганнар инде машинаны сүтә дә башлаганнар. Якын тирәдә шәүчеләр аның хуҗасы өчен бурчыла. Урынга безнең иҗат төркеме барды. Әлеге фура чылны строй ремонт каршында инде айдан артык тора. Юлдагы карны җыештырырга камачаулый. Әмма машинаны штраф тукталышка хуҗасыннан башка куеп булмый. Ә ул эссез юкка чыккан ди кешеләр. Машинаны исә әкренләп чистарталар икән. Берәү килеп башта әзерләп китә, запчастларын алып китәргә. Машинаның йөрәген алып киттеләр, мен карап тордым. Йөрәк мотор бит инде ул. Ул бик кыйммәт. Алып киттеләр, аннары әзерләп куялар әкренләп, аннары килеп алып китәләр. Шупырткына машиналарын читкә куялар. Күрсәтмиләр номерларын, йөзләрен күрсәтмиләр. Аурик автомобиле хакында без ЮХИДИ идарәсенә хәбәр иттек. Нәтиҗәдә аның хуҗасын исән-имин килеш таптылар. Тик хәзерге вакытта ул Түбән Новгородта икән. Ират инспекторларга машинасын юлдан алырга вәгъдә иткән. Кешеләр әйтүенчә, әлеге фура моңа кадәр дә төрле урыннарда озаклап торган булган. Хәзер машина күзәтү астында. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Азатлык майданындагы чыршы да матур утлар белән балкыды. Мәйданда төзекләндерү баруга карамастан быел да бирегә чыршы куелды. Кунаклар өчен гирляндалар, бәйрәм конструкцияләре дә бар. Быел Азатлык майданын бизәү белән республика президенты ярдәмчесе Наталья Фишман командасы шөгыльләнде. Ёлка, ёлочка, гори! Азатлык мәйданындагы чыршының утларын президент ярдәмчесе Наталья Фишман, Стрелка бюросының проектлар җитәкчесе Антон Иванов һәм шәһәр мэры Наил Мәхдиев кабызды. Быел чыршыны сәхнә яннара куйганнар. С большим объемом работ по реконструкции и капитальному ремонту нашей прекрасной площади мы чуть-чуть опоздали на несколько дней, но это не страшно. Я хотел бы сказать, что 2017 год мы, город Набережные Челны, очень достойно отработали. Мәйданда төзекләндерү дәвам итәчәк. Стрелка бюросының проектлар җитәкчесе Чалладагы төзекләндерелгән барлык паркларда дөнья күләм стандартларга туры килә дип белдерде. Очень понравилось, очень интересно сделали, намного лучше, чем в прошлом году было. Очень хорошая елка. Пускай наш Татарстан остается таким добрым, нежным и свободным. Ял итү өчен таулар, шуалак бар. Каникуллар дәвамында кайнар эчемлекләр, сувенирлар да сатылачак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллин сезнең белән сау булашам. Киләсе якынлашып килешә уңайлар белән. Птиченька, выйдешь за меня? Выйдешь за меня в новогоднюю смену? Только 30 декабря. Последняя красная суббота года в корпорации Центр Селдом. Например, 4G смартфон Philips с большим экраном за 5555. Корпорация Центр Селдом. Все как для своих. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Ну что, елочка, зажигаем! Ёлкомания в Селдоме! Дарим скидки на мебель до 50%. Стеклянный стол плюс 4 стула всего за 12 888. Вот это ёлкомания в Селдоме!